Мәдәният йылында районыбыз тарихында тагын бер куанычлы вакыйга булды. Сыйрышбаш авылында модельле китапхана ачылды. Модельле китапхана яңа мөмкинлекләр дөньясы, заманча технологиялардан файдалану дигән сүз. Сыйрышбаш авыл китапханасы бүген бөтен таләпләргә җавап бирә. Бирегә килүчеләрнең олысы кешесенә компьютер, интернет, электрон ресурслар аша мәгълүмати дөнья киңлекләренә чыгу мөмкинлеге тудырылган. Принтер, ксерокс аппаратлар эшли, зур экранлы төсле телевизор бар. Китапхана заук белән бизәлгән, кирәкле мебель, заманча җиһазлар белән тәэмин ителгән. Бүгенге көндә Сыйрышбаш авыл китапханасы фондында 11 мең дана китап исәпләнә. Китап укучылар саны 600-дан артып китә. Авыл халкы укучылар катнашлыгында төрле темаларга багышланган чаралар, очрашулар, әдәби кичәләр үткәрелеп тора. Мирас клубы уңышлы эшли. Балалар өчен серле почмак, мөгъҗизәле китап илендә дип атала. Китап укучылар өчен уңайлы шартлар тудыруда, рухи азык өләшүдә китапхана мөдире Ира Мәгалимова зур тырышлык сала. Тантанада районыбызда китапхана эшчәнлеген үстерүгә зур өлеш керткән хезмәткәрләр бүләкләнде. Мәктәп укучылары тирән эчтәлекле, нәфис сүзгә, биюләргә һәм җыр-моңга бай тамаша тәкъдим итте.